Мен сізге бит әле бик матур сюрприз әзерләдем. Бер дә уйламаган идем. Ул минем кайчандыр хыялда гына иде. Менә шушы хыялым тормышка ашты. Хәзер сәхнәгә чакырасым килә, дуслар. Татарстанның халык артисты Зөһрә апа Шарифуллина. Исәнмесез, дуслар? Зур рәхмәт, кадерле дуслар. Инде бу җырны әйтеп тормасам да буладыр, ләкин тагын бер кат искә төшерим әле. Бәлки беренче тапкыр концертка килүчеләр бардыр. Бу инде безнең узак еллар үзем белән бергә картайган су буенда учак яна җыры булды. Әлбәттә инде Зөфәр Хәйретдинов һәм Наил Касыймов иҗат иткән бу җыр чыннан да бүгенге көндә инде халык җырына әйләнеп бара, шулай бит. Чыннан да әле бер көнне Зөфәр белән сөйләшеп торабыз дагын. Шалтыратыштык та Зөфәрнең киләсе елга юбилей бит. Зөфәр, мен әйтәм, бу су буенда учак янаны җырларгамы инде, әллә җырлап та тормыйкмысың? Инде күпме җырларга була? Юк, Зөһрә җырламыйчы булмый инде ди. Әле бер көнне ди бәхетлегә кергән дим ди. Грил алырга ди. Салкын гриле, моның кайнаррагы юкмысың дип әйтеп сораган идем. Юк шул дип әйттеләр. Шуннан чиратка барып баскач, артымнан йөгереп килгәннәр. Су буенда учак яна җырын язганың өчен менә сиңа кайнар грил дип әйттеләр ди. Менә кай вакыт ярдәмдә әйтә бит улаймы, кадерле дуслар.
Шулай итеп көлештек. Бүген инде бу җырны җырлауымның сәбәбе шул. Илгәрәйнең соравы буенча булды. Зөһрә апа ди, безнең ди балачак җырлары ди, безнең ди яшьлек җырлары, шушы җырларны тыңлап үстек бит инде. Шуннан тагын Илгәрәй белән берничә чарада катнашырга туры килде миңа. Беләсезме, мин горурланып утырдым. Үзебезнең татар эстрадасына шушындый затлы егетләр килгәнне. Тәрбияле, акыллы егет, беләсезме? Мин ана буларак менә залда тиянисе утыра икән. Рәхмәт сезгә. Шушындый бала тәрбияләгәнегез өчен. Ул бик тәртипле егет. Мин инде аның җыры турында әйтеп тә тормыйм. Анысына инде сез бәя бирәсез, сез кул чабасыз, кадерле туганнар. Ә мин үземнең шәхсән үз фикерем, ул бик талантлы егет. Әле аның киләчәге алда, әле сез аны күрерсез, Алла бирсә, әле күрмәгәнегезне күрсәтәсе көннәре алда. Шуннан да бик талантлы егет. Инде хәзер тагын сезгә бер җыр җырлап китермен инде, бер белән генә булмас бит инде, улыймы? Илгәрәй белән сөйләштек тә, Илгәрәй мен әйтәм, һаман бүрек җырларны җырлый дип әйтерләр. Әйдә бер яңа җыр җырлап карыйм әле. Дигәч ул ризалык бирде. Чыннан да бүгенге көндә бик актуаль темы якын дустым Зифа Нагаева иҗат итте. Күбрәк соң вакытларда аның белән бит инде иҗатташлык, дуслык бик көчәеп китте безнең. Һәм ул аның фикере дә, минем фикерем дә соң вакытларда бик чабабыз, кадерле дуслар. Кабаланабыз, чабабыз. Туктап хәл алырга дагын вакыт юк, беләсезме? Туганнарның хәлен белмибез. Менә шуңа күрә дәген җыр дагын мөгаен менә шушы хәлләрдән соң, менә шушы әйберләрне күзәтүдән соң тугандыр Зифаның. Чөнки аның исеме дә Кая чабабыз дип атала. Беренче тапкыр башкарам, Аллага тапшырып, кадерле дуслар, ярыймы? Кая чабабыз! Әйдәле ашык башына яшигәле, кадерле дуслар. Биргән рәхәтлекне тоймый калабыз. Кабаланабыз, кая чабабыз. Гомердән дә алда
Татарстанның халық артисі достар, Зөһрә Пашарифуллина. Һәм Илгәрәй. Ой, бик зур рәхмәт Зөһрә апа. Зөһрә апа, бу миннән сезгә. Бик зур рәхмәт шулай зурлап килгәнегез өчен. Дуслар, тагын бер кат көч алкышлар биргәләй идегез. Зур рәхмәт, кадерле туганнар. Исән сау булыгыз. Рәхмәт Илгәрәй. Рәхмәт Зөһрә апа. Зөһрә апа, тагын чык әле, пожалуйста. Чык әле тагын. Әле кайчан булай бергә басып торабыз. Бала чактан тыңлап үскән җырчым Зөһрә Пашарифуллина.